Хәл. Бүгенге тапшыруның беренче өлешен без тулайым гүзәл хатын-кыз. Яңа Зимница авылында гомер кичерүче Римма Зәкәрьевна Халикова хөрмәтенә багышларбыз. Аның бүген гүзәл тулган көне. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны сөекле әнисе Сәгадәт Исмаиловна, Ульяновск шәһәреннән абыйсы Ринат, тормыш иптәше Фәридә, балалары Динара, тормыш иптәше Йылмаз, оныклары Амира һәм Алия, уллары Айдар котлыйлар. Риммабыз бик көтеп алынган, җаныбызны, күңелебезне тынычландыручы балабыз булып туды. Бүген дә нык хәтеребездә. Мәрхүмә әтисе дивага башын күтәрсен. Аның тууына нык шатланып, үзен-үзе сизмичә очып йөргән чаклары. Курчак сыман бәләкәй сеңелемне китереп бишеккә салуларын мин дә хәтерлим, дип дәвам итә Ринат абый. Ул шул кадәр кечкенә, шул кадәр матур иде. Беренче көннән алып ул яшәешебезнең яме булды. Үсә барган сайын ул безнең өйдә уң кулыбызга әйләнеп, уңган кызга әверелде. Барысы да аның хәленнән килә иде төсле. Шул ук вакытта ул мәктәптә укырга да нык ярата иде. Бары бишле билгеләренә генә тәмамлаган балабыз Ульяновск дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетына укырга керде. Анда да кызыл дипломга тәмамлап, укытучы һөнәрен алып чыкты. Бер генә көндә ул үз һөнәренә хыянат итмичә, сайлаган юлы буйлап атлап, күп укучылары, әти-әниләр һәм хезмәттәшләре арасында да хөрмәт яулады. Бар яктан Аллага шөкер бары мактау сүзләре генә ишетәбез. Хәзер дә Риммабыз әниебезнең терәге булып, аның белән бер өйдә гомер итәләр. Әни бәхетенә туган бала ул. Кадерле кызым, яраткан сеңелем, сөекле апабыз Римма. Кабат синең туган көннәрең килеп җитте. Рөхсәт ит ихластан сине котлап, матур гомерләр теләргә. Имә әле башларыңны, күтәр югары гына. Гомерләрең матур уза, сыклап балаларыңа. Эшендә хөрмәт казандың, дусларың нык ярата. Риммабыз бар тирә-юньгә бары шатлык тарата. Кай вакытта тынычлан дип, кышып ала иңемнән. Мин янымда әнием дип, яшь тәгәри күземнән. Я бер Аллам, шул баламның киләчәген тыныч ит. Төрле чаклар аша үттек, хәзер шатлык насыйп ит. Котлы булсын балакаем матур туган көннәрең. Шын күңелдән сөя сине, абыем, сеңелләрем. Синең хакта горурланып, телгә һәрчак алабыз. Сиңа бүләккә дип менә матур җырлар салабыз. Кадерле Римма Зәкәрьевна, әниегез һәм абыегыз гаиләсе белән юллаган теләкләрне матур җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз. Гомер бүләк иттем, бәхетләре булсын дип кенә. Һәм узаттым сине зур елларга, язмышка юңсын дип кенә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым.
бердім. Тамырлары ныклы булсын дейіп, яшау үшін сиңа күш бердім. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам дейіп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам дейіп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Күз алмасы, күз корасы кебек, кадірлі дә бала ғазизді. Тіләккәйім башкайына хәсрәт, кайгы сагыш килмәсен бердә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам дейіп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам дейіп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам дейіп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам дейіп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Чираттагы кытлау хаты кабат Римма Зәкәрьевна Халикова хөрмәтенә яңгырый. Аны бүгенге матур туган көне белән Ульяновск шәһәреннән балалары, кызы Гүзәл, улы Илгиз, тормыш иптәше Алсу котлыйлар. Яраткан әникайыбыз, сизәсеңме, күпме гомереңнең еллары узган. Хәтерлисеңдер безнең яңа гына туган мизгелләрне. Беренче адымнар ясап, беренче сүзләр җыештырганны, барысында син нык хәтерлисең. Гүзәл балачагыбызның тылсымлы әкияте бик иртә өзелде безнең. Син парыңны, без исә газиз әтиебезне бик иртә югалттык. Шул минуттан син авырлыкта, кайгыда көйсәң, янсаң да, эшеңдә дөрләп ут торса да, Аллага шөкер сынмадың. Хәзер генә аңлыйбыз. Вакытында син таләпчән, кырыс идең. Монысын әтикайыбыз өчен эшләгәнсеңдер. Кирәк чакта күңелебезне юата алырлык, шатлыгыбызны уртаклаша алырлык, йөрәгебезне тынычландыра алырлык сөекле фәрештәбезне булдың. Синең артта бик күп йокысыз төннәр, кайгы сагышта үткән көннәр. Без үзебез дә олыгайдык инде хәзер. Улың хәтта гаилә корып та өлгерде. Тик синең өчен вакыт һаман туктаган сыман. Син әйтерсең һаман нидер көтәсең. Бар канатыңа тугрылыклы булып, бары гомереңне бары безгә багышлыйсың. Рәхмәт җаныкайыбыз барысы өчен. Сүзләребездә эзләп табарга бик авыр. Рөхсәт ит сине котларга туган көнең белән. Яшә әле сөеклебез. Син исән булсаң, без мең бәхетле булырбыз. Әникаем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәйр фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама.
Біз еш кына қунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса синең өчен җаныбызны бирербез. Синдә әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсләниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын, әбекәй белән бергә. Яшәгез сез бәрәкәттә, терәк булып гомергә. Кадерле Римма Зәкәрьевна, балаларыгыз йырлаган музыкаль бүләк тапшыруыгызны дәвам итә. Бәхетле булыгыз. Uzak күрми торсам, күңелем тула, Очар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаман да кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Бәхет, шатлык, куанышта яшәп, балкып килсен гомер язлары. Олы хөрмәт хисе белән бәйләп, теләк тели улың һәм кызларын. Әни бәгърем диеп, кирәк һәр чак әйтер сүзләрен.
Чираттагы кытлау хаты кабат Римма Зәкәрьевна Халикова хөрмәтенә яңгырый. Матур туган көне белән аны иске палатка бистәсеннән кодалары Мавлютовлар гаиләсе, кодасы Марс, кодагысы Расимә, кызлары Венера гаиләсе белән карт кодагысы Миләүшә апа ихластан котлыйлар. Дөньяда була икән ул. Бары игелек, изгелек, мәрхәмәтлелек сыйфатлары гына тулган җаннар. Без кыз бала әти әнисе булганга, аларны үстергәндә үк, я Раббым, матур гаиләгә, акыллы, тәртипле гаиләгә балабыз үсеп җиткәч эләксен дип дуга кылайбыз. Аларга мәрхәмәтле кайнаналар сорадык. Дугабыз кабул булган. Кодагыебыз гомердә кеше рәнҗетми торган, бик тыйнак, бик сабыр, акыллы, мөлаем, матур гына елмаеп, татлы күз карашы белән җаныңны тындыра алучы. Бик тиз ара без аның белән дуслашып, әллә кайчан туганлашкан сыман булдык. Күзләребез тимичә, бергә-бергә узан еллар гомер итәргә язсын. Балаларыбызның бәхетенә шатланып, тиз ара әби-бабай булып, бәбәй шәйләрендә күрешәсе иде. Кодагыебыз, котлыйбыз матур туган көнең белән. Телибез чын күңелдән җаныңа тынычлык, тәнеңә сыйхат, саулык, тормышыңа бәрәкәт һәм муллык. Кодалаштык күптән түгел, кем дә моңа ышанмас. Дуслар булдык, туганлаштык, мәңге Ходай айырмас. Төрле җилләр исә тора, көн яктан да, төн яктан. Кодагый улын үгетли, мин кызымны бар яктан. Тату гына торыгыз дип насихәтләр бирәбез. Бик еш кына бер-беребезгә без кунакка киләбез. Менә бүген туган көне яраткан кодагыйны, корган аның мулдан итеп бәйрәмчә зур табыны, синең өчен бакалларны күтәреп куйыйк әйдә, котланмыйча килешмәс ул шундый матур бәйрәмдә. Кадерле Римма Зәкәрьевна, бары сезнең өчен алдагы матур җырны тапшыруда яңгыратабыз. Бәхетле булып яшәгез. Ozan, bu tilekler hazır mı? Ütmez gibi duyulsa da yaşlı golüm izgilgine başkalarga kitip bara sinsiz kan minsiz güne Gönüldegisin aytmisin min anıp bayan belin Sin mina nerse delisin min sina şunu telin Gönüldegisin aytmisin min anıp bayan belin Sin mina nerse delisin min sina şunu telin Dostlarım, min sizge takip telin Yemsizlik bılayda kubi Matursuz güne dersi Her minutның, her mizgelinin Kaderini bilip yaşayıp Gönüldegisin aytmisin Min anıp bayan belin Sin mina nerse delisin Min sina şunu telin Gönüldegisin aytmisin Min anıp bayan belin Sin mina nerse delisin Min sina şunu telin Dostlarım, bin sizge tabi Məhəbbət dilin Şul kader matur dünyanı Şu veren temsizlemi Bergen şaklar bik matur bik Yuktan da yemsizlenmik Gönülde
Кадерле сеңелем, апабыз Римма Зәкәрьевна Халикованы матур туган көне белән Яңа Зимница авылыннан апасы Расимә, Сызрый шәһәреннән сеңелләре Наилә, Гөлфия, Урта Терешка авылыннан шәхсән мин Галия гаиләләребез белән ихластан котлыйсыбыз килә. Риммабыз безнең Насыровлар династиясендә бик яраткан оныкларның берсе иде. Хәтерлибез, шундый матур бала булып үсте ул. Әбисе дә, бабасы да аны назлап, кышып, иркәләп тә туя алмый иделәр. Үсеп җиткәч, уку йортыннан каникулга кайтуын көтеп ала идек. Аннары ул үзе безнең укытучыбыз булып эшли башлады. Рима апабыз бик кардәшлекне нык белә торган туганыбыз. Шатлыкта да, кайгыда да ул иң беренче булып җитә. Аның тәрбиясе өчен әти-әнисенә олы рәхмәт. Балалары да күз тимәсен, сыкланырлык аның. Якыныбыз, рөхсәт итсине гомер бәйрәме белән котлап, иң беренчедән балалар бәхете татып яшәргәне теләргә. Саулыгын какшамасын, гомерең кояштай якты һәм озын булсын. Рима апабыз алтын кеше. Аңа бездән бер теләк. Гомер буе сау яшәсен, шул Тәңредән зур бүләк. Ике баласы укыган, әкренләп гомер үтә. Сизмисең дә, Рима апай, шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картайырга, алда күп юллар көтә. Кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек. Яссын сиңа алда татырга ул бары гади рәхәтлек. Кадерле Рима апай, бар Насыровлар династиясеннән алдагы җырны кабул ит. Бәхетле гомерләр алда көтсен сине. Kanatları dayana hava ağınlarına, kışları dayana havağa emin tuğanlarıma. Kışları dayana havağa emin can dostlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada başaklarımda bin sizini unutmamın. Dünyada var şaflarımda bin sözünü unutmamın. Kış kanatları qağına, yağmur bulutlarına. Yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada başaklarımda bin sözünü unutmamın. Dünyada başaklarımda bin sözünü unutmamın. Talpınıgan kışlarday bulsun birden künillerimiz. Dostuğanlar bilen olsun bәхетле günlerimiz. Dostuğanlar bilen olsun bәхетле günlerimiz. Dostlarım, tuğanlarım,